Президент ярышларының муниципаль этабында укучылар ГТО нормативлары тапшырды. Бәйгедә район мәктәпләреннән 7 команда көчләрен сынады. Ачылу тантанасында катнашучыларны Мөслим районы буенча ГТО администраторы Расул Фаттахов сәламләде. Ул укучыларның бәйгегә әзерләнеп килүен ассызыклады. Bu yarışta jingen komanda endi bizning dərsə respublika yarışına baracaq, final yarışlarında jengib Anapa şəhərində Россия final yarışlarında qatnашырга тырышабыз инде. Шунысы мөһим, президент ярышлары Олимпия чемпионнарын тәрбияләү өчен генә оештырылмый, спорт чаралары балалар һәм олылар арасында сәламәт яшәү рәвешен пропагандалауга, тәрбияләүгә зур өлеш кертә. Командада 3 кыз, 3 малай. Һәм алар көч буенча, сыгылмалылык буенча, җитезлек буенча һәм чыдамлылык буенча тестлар бирәләр. Бу катлаулы, моның өчен ел буена әзерләргә кирәк. Хәтта ел буена түгел, 1-нче класстан ук инде без аларны шушы ярышларга әзерләп киләбез. Әлеге бәйге инде берничә ел рәттән уза. Быелгы ярышларда укучылар 7 төр ГТО нормативларын тапшырды. Спорт сөюче егет-кызлар ярышларга әзерлекне сентябрь аеннан ук башлаган. Бу ярышка килдем, монда бик рәхәт, күп кеше һәм бик матур. Спорт белән шөгыльләнергә кирәк һәм көчле буласы. Укучылар тапшырган нормативлардан карап җиңүче команда белгеләнде. Нәтиҗә буенча Мөслим лицейның 5-нче Б сыйныфы егет-кызлары апрель аенда Түбән Кама шәһәрендә узачак зона турында катнашу хокукына лаек. Рамиля Салямова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.